Хәерле кич, хөрмәтле җәмәгать. Бер халыкта әйтәләр, күп яшәгән, э, күп ел яшәгән, күп яшәмәгән түгел диләр. Күп яшәгән ул күп күргән ди. Ә инде кемдер күп ишетсә дә, күп яшәгән диергә була. Ана чит илләргә йөреп күпме дөнья күрәләр. Анда чит илгә чыккан чакта, мәсәлән, э, нитеп торасың анда, күзәтеп торасың тормышларын. Икенче илгә кеше бара, өченче илгә бара, ә кайтканда уйлый, вакыт күп үтте дип. Ә ул алай түгел икән. Әле вакытында Шопенгауэр бик акыллы бер фән кешесеме ул, Җәмгыять фәнеме? Ну, шунда инде. Артур Шопенгауэр әйткән. Менә бит кеше әйтә, яшь чагында гомер сузыла ди. Өлкәнәя, өлкәнәя, ничектер вакыт тиз ә дигәнче үтә дә китә ди вакыт ди. Менә шул ни. Ул Шопенгауэр аны аңлатып биргән. Кеше ди, яшь чагында ул нәрсә инде, татарча ничек була ул? Впечатление дигән имеш. Хисләнү килешмидер. Менә мин ул каршыма кеше килә, аяк таярга тора. Шуңа күрә мин инде ул тирән уйга төшә алмыйм инде. Кичерерсез инде. Менә шуны әйтәсе килә. Э, сөйләшсәң хатта, нигә безнең татар халкы борын заманнан шундый ничек инде уңган дип санаганнар, алар чит илләргә барып тормышны күреп, кайтып сөйләп, ул вакытта телевизор булмаса да, телефон булмаса да, интернет булмаса да, татарлар барып, шул тормышларын күреп, кайтып сөйләп, татар халкы шундый белемле булган, кайсы җирнең төбәкләрендә нинди халыклар яши, алар сәүдәгәр булгач, ислам динендә хуплыйлар сәүдәгәрлекне, мәсәлән, сәүдәне, аны гөнаһ дип санамыйлар, шуңа күрә алар гел сәүдә эшләп, татар гомер буена сәүдә эшләп йөргән, бөтен дөньяга, шуңа күрә бүтән халыклар белән катнашып, сөйләшеп, шулай яшәгәннәр. Э, шуңа күрә татар телендә бик күп менә синоним дип атыйлар, төрле-төрле сүзләр бар хатта. Менә мәсәлән ул инде ипине дә алыгыз. Икмәк, күмәч, тагын нәрсә-нәрсә. Инде мин туктап тормыйм инде анарга. Э, ана мәсәлән э, чукчы халкында аларда карнын бер әллә 40 төсле исемнәре бар ди карнын ди. Менә мондый төрле кар ди, мондый төрле кар ди, мәсәлән, э, тагы нәрсәләр. Ә бүтән юк ди сүзләр ди. Чөнки алар ни? Алар инде үз җиргә яшәгән җирендә шул Күреп торганнар нәрсәне, шунарга хатта ул карны 40 төрле исеме бар икән аларның. Шул кебек татарны белән чагыштырсаң, алар инде чукчы телендә бик ярлы. Ә безнең тел бик бай. Әле вакытында әллә Пушкин, әллә кем әйткән, ул ди урыс теленә татар сүзләре ди. Вакытында алар бит гел шул теге Арда алар белән идарә иткән чакта, Арда да имеш коллыкта булган чакта, шунда алар кереп калган татар сүзләре дип, нәрсә, нәрсә дип шул аңлаштыралар. Ә Пушкинмы язган, ул ди көч белән кертелмәгән Татар сүзләре безнең телгә дигән. Алар үзеннән үзе уңай, бай тел. Шуңа күрә татар теленнән бик күпне э, урыс теленә керткәннәр, кулланганнар. Инде үз өлешен сәүдәгәрләр дә инде үз өлешен шунда керткәннәр. Алар менә карасагыз инде шул теге Александр Николаевич ул. Александр Ивановичмы, Александр Николаевичмы, Островский, мәсәлән. Ул инде шул теге сәүдәгәрләрне күрсәтә әсәрләрендә урыс сәүдәгәрләрне алар татар телен белгәннәр, татарлар тырышмаган. Бик бик кызыксынмаганнар. Әле әйттем инде, Габдулла Тукай вакытында бераз кайгырып йөргән. Ник сез татарлар өйрәнмисез э, урыс телен дип, ә хәзер инде киресенчә менә кайгырырга була кайсы вакытта адәм баласы туган телен белми. Әле вакытында теге әйткәннәр бит, урыс телендә коммунистом можно стать лишь тогда, когда овладеешь всеми знаниями, которые накопил человечеством, нәрсә, нәрсә дип шулай дип. Ул менә шулай әйтәсем килә. Татар Бездә бераз кеше өйрәнсә, татар телен аз гына шагыйрьләрнең исемнәрен белсә, аларның иҗатын белсә, иҗат җимешләрен, инде ул саный үзен белемле, югары белемле кеше дип, ә ул инде алай түгел, чөнки тирәнрәк Керсәгез, безнең халкыбызның тарихына, анда элек нинди генә шәхесләр булмаган. Нинди генә шәхесләр булмаган, алар, мәсәлән, вакытында да шул теге Ленин ничектер сокланып, сокланып язган татар халкында белем э, дәрәҗәсе бик югары, Алар хатта урыстан да күбрәк, киңрәк күләмдә. Алар чөнки һәммәсе ул бит менә Ленин вакытында шундый сәясәтне алып барган. Нәрсә урысча борьба с неграмотностью дип. Ә шунда татарга кагылсалар, татарлар яза да белә, белә инде. Шуңа күрә күбесе алар аптырап, бераз көнләшепме, шул Ленин да язган шулай э, татар халкының ни. Ә инде бара-бара инде алар инде э, әнә күрсәтәләр безгә. Мәсәлән, йомырка алып киләләр, элек хатмы җибәрә э, кеше гаскәрләрнең сафларындамы хезмәт итә, мәсәлән, анасы анарга хат язып җибәрә. Кемгә? Дияк диләр авылның. Шунда дияк шуна бара да берничә йомырка апарып бирә, ул анага хат язып җибәрә. Теге армиягә баргач, шунда кемдер укый белә, шуны укып бирә анарга. Ул да кемгәдер инде хезмәт тәшенә инде юлыга Яз әле хат дип теге яза. Э, бу хат килгәч, монда яңадан ул тотып йомырка ала да берничәүне барып чыга шул белемле кешегә. Алар күбесенчә шул дин әһелләре инде шул дияк дигән шунда ул укып бирә. Ә бездә үзләре хат язып торганнар татарлар. Һәммәсе үзләре. Мәсәлән, әле Беренче дөнья сугышында безнең әни яктан безнең бабайыбыз әүлия булган шундый э, инде Кашпирос кебек дәвалаган кешеләрне и 16 баласы, 4 хатын булган шул ни аны ялган дип уйласагыз, мин сезгә дәлиллим, чөнки Оренбург өлкәсе Төстүбә, ягъни урысча Соль-Илецкий район, анда Линевка дигән авылда, шунда аны беләләр. Хатта аны э, кайсылар әле хәзер дә белеп торалар. Шунда сугыштан килгән иптәшеннән хат менә алар инде ничә сөйләдем бит әле беренче герман сугышында алар табигатьтә теге сахарада утырган чакта инде самовар белән анда күлләр бар, шул буенда утырганда чакта алган да шул безнең бабай әйткән, мәсәлән, бетте энебез, юкка чыкты ди. Тегеләр ничек инде менә яңа гына хат килгән бит анардан исән сау дип. Инде бер бер ярым атнадан соңмы хат килгән теге фронттан. Анын хезмәттәше язган. Окоптан чыгып килгәндә шрапнель аны шрапнельгә эләкте дә, шулай һәлак итте дип әйткән. Менә шул, ичмасам, карагыз менә. Татар бит. Анда бит әйтми ул менә кемгәдер барып укыган, алар ул вакытта сөйләмидер. Ул менә һәркайсы белем алган, абыстайлар укыткан кызларны, егетләрне инде шунда авылда мулла бабаймы, ул менә Рәсәйдә бүтән милләт, инде беләсез, дәүләт оештыра торган государствообразующий народ дип, анда белмим, анда минем фикер буенча иркен укырга булган, а татарлар да булмаган. Татарлар да тик шул рөхсәт булган, мәсәлән, дини укуга йөрергә, дини укуга. Шул дини укуга йөргәннәр алар, шунда өйрәнгәннәр. Хатта Габдулла Тукайны алыгыз. Ул, мәсәлән, Җаек шәһәрендә шунда алар инде дин өйрәнгәннәр күбесенчә. Шуңа күрә белем дә күп алганнар алар. Менә безнең халкыбыз беркайчан да белем яктан, белемнән мәхрүм булмаган. Буштан бушка әйтмәгәндер инде мәкальдә безнең, мәсәлән, татарның әйтеме бар, белемгә Кытайга, хатта Кытайга да барыгыз дигән. Шул безнең белем аркасында алар инде хатта алыгыз нинди җитәкчеләр булганнар, алар инде мәҗбүри кайсы вакытта динне алыштырып, әле Карбышев, мәсәлән, генерал Карбышев беләсез, ул, мәсәлән, керәшен. Тагы кайдадыр бер генерал бар, ул да шуннан чыкты. Мәсәлән, ул Гаврилов, майормы? Гаврилов, Брест кирмәне. Анда ул соңынан герой дип атаганнар, ул теге Мәскәүдә, телевидениедә, үзәк телевидениедә анардан бер ведущий дип әйтәләр инде, алып баручы интервью алган, шуннан соң менә шушылай чын менә урыс имеш сарбаз, ягъни солдат инде шул шулай солдатлары үзен тота дигән, бу тотканда әйткән, мин урыс түгел, мин татар дигән. Шуннан соң хакмы, юкмы? Мин аны укыдым да, ишеттем дә, аны башка чакырмый башлаганнар. Шундый нигә? Ә кайдан ул менә татар аңы анарга сеңгән, мәсәлән? Ә ул граждан сугышындамы, мусульман полкларында хезмәт иткән, шул татар мусульманнар белән бер сафта. Шуңа күрә хөрмәт иткән ул аларны. Ул үзен теге татар халкы белән берлеген аңлап торган. Менә шул әйтәсе килә. Бездә ул халкыбызда инде хатта әнә теге Муслим Магомаев анын әбисе татар булып чыкты. Әйе, шуннан соң әле кемдер әйткән, малайга дигән гаиләдә анасыннан интеллект күчә ди. Кызга ди атасыннан ди. Менә инде шул чакта әйтәсем килә, ул хурлап әйтәсе килми инде. Ә шунда да менә кыргызларның, мәсәлән, язучы танылган Чингиз Айтматов. Ул бит беләсез инде, анасы анын татар. Ул инде ничә ел аны безгә әйтмәделәр, хатта Советлар Союзында мәктәптә без аны укып бардык. Кайда укыдык? Югары уку теге югары уку йортларында өйрәндек, ә шунда да беркайчан да ишетмәдек менә шул анасы татар икәнне. Хатта менә интернетка керсәгез, я безнең казак кардәшләребез бар, алар менә Дин Мухаммед Кунаевны анда да ди, кемдер анда татар ди. Менә бара-бара тик ачыла башлый, ачыла башлый шулай. Мин аны белмим, нигә шулай бездән шул сер итеп яшереп торалар. Хатта мин кичә урыс телендә әйткәндә дә әнә Купринны да әйттем. Колынчаков дигән теге ни дворяннан чыккан әнисе, мәсәлән, бераз инде нәрсә инде хәерчегә әйләнгән инде каты була әйтергә инде урысча обедневший дворяннар, мәсәлән, инде Лидия Сейфуллина атасы, мәсәлән, татар булган. Алар гел менә. Мин э, вакытында теге без Алабуга шәһәренә барган идек, анда музейда йөргән чакта Стахеевлар бар. Бөтен Рәсәй күләмендә танылган байлар, сәүдәгәрләр. Хатта анда теге шәҗәрә, ягъни урысча генеалогическое древо, шуны безгә күрсәтте. Экскурсоводмы, нәрсәме дип әйтергә инде. Анда да, имеш, э, шул шәҗәрәдә берсе татар ханым, берсе татар кызы кияүгә чыккан аның. Менә шундый хәлләр менә. Ул заманда да булган. Мин вакытында сөйләгән идем, монда элеватор тауы дигән. Шунда революция кадәр шундый бер мизгелдә мизгел булган инде ни. Бер егет ул шул үзәк урамда бер теге марҗа кызына күзе төшкән. Инде йөрәкләрендә мәхәббәт уты янган, ә бер-берсе телен аңламыйлар икән. Бер-берсен телен аңламыйлар. Шунда ул теге э, мәчет әнә Үзәк урамында мин сөйләгән идем вакытында. Үзәк урамында мәчет ачылган. 89 елнымы ай куйдылар. Шунда килгән, соңдан мәчет ачырга килгәндә, ул хатта Америкадан килгән бер кеше шул сөйләгән шуны. Ул балачакта апасы белән торган шул элеватор тавында. Ә шунда анасы, ә апасы анын белгән урысча. Инде шул менә сөйләгән аны апасы анарга, сеңлесенә. Теге егет белән кыз очрашкан чакта, алар теге урысча свидание дип әйтәләр. Шунда бу тәрҗемә итеп торган хатта. Тәрҗемә итеп торган аларга. Утырып шунда араларында. Шулай алар килешкәннәр, өйләнешәсе килгән, әмма инде бу кызның атасы инде теге диндә булган. Хатта беләсезме, ул шунда бер э, сан диләр. Шундый религиозный сан диләр. Бер бераз инде бер дәрәҗәле булган хезмәтчесе, шул дин хезмәтчесе булган шул Алабуга шәһәрендә. Хатта атасы. А бу малайның, егетнең атасы сәүдәгәр булганмы, ул шул чорда нигә киткән? Хаҗга киткән. Шул форсаттан файдаланып, тотканнар да болар, уйлаганнар тизрәк, әнисе бәлки риза булгандыр, әтиең кайтканчы әйдә дип, шул тизрәк тотыннар никахлаштырырга. Бу кызга хатта әйткәннәр, менә э, мусулман диненә күчәсең дигән. Мин уйлап торам, теге музейда булган анда да Сахеевка кияүгә чыккан татар кызы ул да инде ул дингә күчкәндер инде бәлки. Менә бу бу дингә анда рөхсәтсез дингә әйтик ул никах укытырга була, әгәр дә ул безнең дин кешесе булса. Аны кем рөхсәт бирә? Ул алганда кайдадыр соранган, соранган, аңа рөхсәт бирмәгәннәр. Шунда ул тотып, беләсез инде, Николай II патша Рәсәйнең империянең патшасы шул аның хан хәләл җефетеме, хатынымы, шул теге ул вакытында православие диненә кергән. Әллә католичество, әллә каян кергән инде. Шуңа күрә ул шунарга хат язып җибәргән. Тегесе анарга махсус рөхсәт биргән. Дингә күчергә. Инде бу кызга әйткәннәр, менә э, Евангелиен, анда ул теге шул апаның сөйләгән сүзләре инде ул хакмы юкмы белмибез аны. Ул шул вакытында әйткән э, менә без әйт э, нәрсә инде тарантас нәрсәдән чыкканда шул Евангелиегә басасың, шулай шулай э, шуннан мусульманча нәрсә әйтәсең, ә ул әйткән. Мин инде ислам динен кабул итәм, Ходай Тәгаләне барлыгын, берлеген таныйм, мусульман итеп үзем саныйм, әмма ул китапка басмыйм дип, анда беләсез бит, белеп алсалар, бигрәк инде анда инде нинди нәтиҗәсе булачак, буларак булачак инде. Шуңа күрә өйләнешкәннәр болар. Инде бу шулай булгач, хатта кызның әтисе бу бит ул кыз шәһәргә килгән, монда кунакка килеп йөргән бер әтисенеңме, әнисенеңме бер туганына. Шул үзәк урамында йөргән инде анда. Анда бар бит әнә татар байның да йорты хатта. Алар шул урамда утырып-утырып, әллә урамда чиркәүгә китеп йөргәндә, әллә кибеткә, әллә кая йөргәндә шул күзе төшкән дә берсенең берсенә гашыйк булган, ә үзләре телләрне белмиләр, шунда да өйләнешергә тырышканнар. Менә шуны атасын белгәннәр шулай. Ә, теге и шул теге дин әһеленең эшеннән төшергәннәр аны. Кызы ислам диненә кергәнгә күрә. Менә шундый хәлләр, күрдегезме? Ничек урыс әйтә, сердцу не прикажешь ди. Шул, мәсәлән, Алабуга шәһәрендә, мәсәлән, Стакеевка кияүгә чыккан, ул дингә кергән, монда бу ни, монда шул. Ә Монда мин әле нәрсә язылганны карыйм. Ул инде сирәк булган хәл, ә шунда да һәр кайсы, мәсәлән, ул тырышкан үз динне сакларга, үз диндә калырга. Чөнки ул вакытта инде әнә Петр I, мәсәлән, 1723 елда минем кулым ошый монда комачауламый микән камерага бу. 1723 елына Фирмән дигән бер указ чыгарган, мәсәлән, кем ул әле шул крепостной дип тота бит колларны. Әгәр дә ул ислам диненнән күчмәсә православиегә, ул хакы юк хуҗа булырга инде бай әйе хуҗа хуҗа булып торырга теге колларга. Алар бит шул теге крепостной дигән шуңа кол кол дип санаганнар. Кайсылары бай татарлар инде ризалашканнар да, ислам диненә күчкәннәр инде. Ә кайсылары хатта үзенчә тырышканнар инде чыкты. Шул инде сәүдә итеп, нитеп, менә ничектер тырышканнар сакларга үз динен, үз гореф-гадәтләрен. Әнә беләсездер инде, хатта ни аны Пикуль Валентин да язган. Ул инде язучы, төрле кызык итеп яза, хатта ялган да ялган инде анда ул язучы, ул теге сөйлиләр бит, бераз кызык нәрсә сөйләсәң дә, әзрәк алдап, ялган әйтергә була ди, чөнки ансыз кызык түгел ди. Шул кебек ул менә артык инде ашырып җибәргән ул. Анда хатта бар ул теге Фатима дигән теге Юсуповлар князьләрне, шулар хакында язган күп нәрсәне анда язган инде. Хатта анда кайдан ул алган, ул элек, мәсәлән, мин мәктәптә укыган чакта китапны укыган чак булган, укыган булса, мин аңа ничектер сорау җибәрер идем. Каян алган ул? Документлар укыганмы? Анда Казанда ди, Сөембикә манарасыннан ди, әле вакытында Волынский Артемий, Артемий дигән губернатор булган, шул Казанда идарә иткән чакта, Казан губерниясендә. Шунда хатта нидән ди, Кремльдә Сөембикә манарасыннан ди, азан әйткәннәр ди. Ул бит менә җәмәгать, күрдегезме менә? Бәлки бераз рөхсәт булгандыр ул. Ничектер. Әйе, аны бәхәсләшеп торалар хатта. Берсе кайсы гасырда имеш бу җитештергәннәр шул манараны хатта белмиләр. Ә ул бит әгәр дә ул ди мусульманлык булса, аны җимереп ташларлар иде. Анда ул кайсы вакытта уйлыйсың, ул аз булса да Нинди хак сүз? Хак сүз шунда, астагы нигезендә торган, минемчә, ни дисәң дә, ул саклангандыр. Алар бит күпне юкка чыгарганнар. Ә кемдер яза, имеш, ну, аны кайсы ниләрне ватып, инде бүтән йортлар төзгәннәр, хатта әнә губернаторның йортын, хатта нәрсә, ханның ниеннән, имеш, сараен бинасыннан, имеш, алып, шунда материалны губернаторга төзгәннәр, нәрсә, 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 хатта. Ә кайсылары, имеш, җимерелгән, бара-бара җимерелгән дип. Чөнки аны бер яктан хак сүз, ул әгәр дә ул элек төзелгән булса, аны бит сакламыйлар. Әнә шул теге Болгар шәһәрендә бик күп биналар элек булган. Менә ансы берсе яза Екатерина хакында, икенче. Ул кушкан ди, шуны караган да ди. Шунда сокланып ди, кушкан ди, сокланган да шул биналар күп, күп матур биналар дип кушкан ди, боларны сакларга ди. Кемдер яза, Петр I имеш тыйган ди менә шушыны бетерергә. Алар ди менә теге гнет дип атыйлар. Кәбестә тозларга нәрсәме, әллә йорт төзергә шул ташыганнар ди анда шул теге ташларны, ташлар. Ул гел шулай теге вандализм дип атыйлармы, нәрсәме? Шундый хәл булган. Белеп тә булмый хәзер. Вот. Ну, алар инде кайсылары сакланган, анда бер мәчетне хатта үзгәрткәннәр дә бераз нәрсәме, чиркәү дип ясаганнар. Аны хәзер теге архитектурный памятник, памятник история архитектуры дип атыйлар. Менә шундый да булган. Хәзер менә Аллага шөкер, теге интернетка керсәң, анда кайдан алганнар, кайда чыганаклары, нинди чыганак, бу мәгълүматның кая чыганаклары, анда хатта берсе дә язмый, һәммәсе үзләре профессорлар, академиклар. Мәсәлән, мин анда әйтсәм, фәлән-фәлән язучыдан алдым, фәлән-фәлән кеше шулай дип әйткән, вакытында шул шундый-шундый дип әйтергә тырышам, ә бунда имеш берсе дә язмаган, әйтерсең, кайдан шул хәтле тарих белүче. Ну инде нәрсә язсалар да, рәхмәт инде аны. Аны укысаң, инде йөрәгеңә май булып чыга ул, әнә, мәсәлән, халкыбызның тарихын язгалаган булалар анда хатта, тарихын. Укыйсың анда, теге интернетка керәсең бит, теге Дзен дигән шунда хатта кыскача язган булалар. Инде, ә кайдан? Ничек, нәрсә кулланганнар, нинди мәгълүмат, кайдан кулланганнар, беркайчан да менә юк. Алар әйтерсең, шундый академиядән чыкканнар инде, нәрсә-нәрсә. Ул теге, минемчә, кайчан шул килешә, чыганакны әйтмәсә, источник, ягъни, кайчан була? Ул инде киң таралган мәгълүмат булса. Әгәр ул, мәсәлән, тар, инде ничек урысча узкий круг дип әйтәләр, инде халык бик күп белмәсә, аны кызыксынып укыйлар, минемчә, ул халык күбесе белми. Ә кайдан чыкканны язмыйлар хатта. Ул менә Оренбурда булдым мин, мәсәлән, анда теге 1905 елны октябрендә патша Николай II-нең, мәсәлән, манифесты чыкты, анда дингә дә ирек бирделәр, свобода вероисповедания, совести, нәрсә-нәрсә дип. Анда мин, мәсәлән, мәгълүмат алдым Оренбурда. Бер нагайбак малаена нан таләп иткән, ул ислам диненә кайткан, ә теге татар сәүдәгәрләре аңа ярдәм итеп торган бу ислам диненә кайткан өчен. Шул инде бу таләп иткән малаеннан да хатта малае каршы булган, шуңа күрә ул аны хатта өйгә дә кертмәгән, теге анын өстеннән хат язган. Шул теге шикаять язган инде ни кайда шунда бер җитәкчеләргә. Менә ана мине өйгә дә кертми, мәҗбүри мине теге ислам диненә керсен дип, шулай мине көчли дип. Аны мин Әйтә алам, архивта мин хатта документларны күтәреп карадым, укыдым, мәсәлән. Ә менә бәлки кеше шулар архивта алган булса мәгълүмат, алар минемчә язырга тиеш. Шундый шундый кеше шулай фәлән фәлән дип язган аны, мәсәлән. Чөнки ул нинди вакыйга булмасын тормышта, һәркайсы кеше үз ягыннан карап, үзен сөйли. Әнә мин әйттем бит Пикульны. Анда инде Пикульның язганы теге нәрсә дип ледяной дворе, нәрсә ледяной городок, нәрсә дип атаган бит әле, шутовская свадьба дип бер калмычканы имеш, калмык ханымын бер элек князь булганны ул теге шут итеп ясаган, шунарга кияүгә биреп, шутовская свадьба дип, шуны хатта барысын ни язган. Анда кайсы вакытта ышанып җитми, чөнки анда салам белән имеш мунчасы да булган имеш, һәммәсе теге ние йорты буздан торган имеш, кисеп-кисеп куйганнар, кирпечләре буздан булган, хатта шунда ниткәннәр аны, мунчасы да булган, мунчасын имеш салам белән яккан, анда ди урысча полок дип әйтәләр, шунда верхний полок, шунда менеп имеш себерке белән чабынып ятканнар. Нинди бозлы кисәктә ятып, инде салам белән, саламның ул йылысы да юк. Юк, шул менә әйтәләр, юкны букны шулай итеп ул теге художественный творчество дип атыйлар. Инде менә шундый бик адәм көлкесе шунда язалар. Ну, шуны бит ышанырга ярамый, мәсәлән. Әле Ложечкин дигән ледяной дом дип, ул анда язган, анарга дип күбрәк ышаныч бар дигән хатта Ложечкин дигән. А монда имеш күп нәрсәне шулай уйлап, әллә нәрсәләр имеш-мимешне язган. Менә төп темабызга кайтсак, җәмәгать, элек менә шул интернет булмаган, нәрсә булмаган, элек менә шул теге өлкәннәрдә, мәсәлән, өлкән яшьтәге кешеләрдә туганнарына бер мәгълүмат белгән, алар шуны сөйләгәннәр, телевизор булмагач, радио булмагач, газет булмагач, интернет булмагач, алар, мәсәлән, өлкәннәре сөйләп әле карагансыздыр, сказ про то, как царь Петр арапа женил дигән. Анда хатта бер өлкәнрәк яшьтә бер ханым сөйли, менә шул бер аҗдаһамы, нәрсәме, әллә бер ниме, җен пәриме, шул хакында инде карагансыз киноны. Ул өлкәннәр яшьләргә сөйләп утырганнар. Алар аңына сеңгән, хәтерендә калган. Ә хәзер ул, мәсәлән, интернетка кереп, мәсәлән, TikTok караган була, тегене менә караган була. Урыс әйтә бит, ни уму, ни сердцу ди. Менә, мәсәлән, без инде, хатта мин бала чакта китаплар тырышадыр идем укырга, ә ни әти мәрхүм аларны әбрәкәгә атып ташлыйдыр. Ә мин менә кайсылар әйтә, өйрәтеп булмый, мин университетка барган чакта безнең журфакның юбилее булды. Шунда бер укытучы белеп алды да, минем теге китап чыгарган туган авыл хакында, аны күрергә була, мин әйтәм, ул китап беләсезме, чикләнгән тиражы. Ә ул интернет аша җибәрсәгез, мин аны кызыксынып укырыйм ди. Шунда беләсез, миңа сөйләп китте. Менә ди студентлар ди, алар димеш, кызыксынмыйлар ди, китап белән ди. Менә шул әдәби, әдәбиятны мәсәлән, аларга өйрәтәсең ди, алар тыңламыйлар, интернетта уйна, нидә, сотовый белән уйнап утыралар әллә нәрсә ди. Нинди менә белем алалар алар. Ә ул вакытта без кызыксынадыр, хатта хәзер дә менә Британиядәге язучыларны әйтегез. Анда мин тотып сөйли башлыйм, менә фәлән, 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 фәлән. Франциядәге мәсәлән, Рукон, Ругон Макары Золя мәсәлән, я тагы күп анда язучылар инде. Мапасан, Золяны әйттем инде, Бальзак, Человеческая комедия күп анда, хатта һәммәсен укып чыктык вакытында. Инде тагы алыгыз, тегендә Честертон дигән, Бернард Шоу дигән, һәммәсен без укыдык. Чөнки әле Альфред де Мюссе дигән Исповедь сына века дигән, аны бер китап, ике томлык бер шигырьләр, ә берсенә шуны язган. Шуны хатта мин экзамен алдыннан кызыксынып бик үк вакыт исраф иттем шунда. Менә ул вакытта ничектер кеше бераз мәгълүматка сусап йөргән бераз. Ә хәзер юк. Хәзер ТикТок, башларында ТикТок. Шуны карыйлар да, менә ди просмотр, просмотр, мин әйтәм, кайта менә, беләсезме? Э, үзегезне алыгыз, мәсәлән, сез менә кайдадыр килдегез, ни, җәмәгать арасына. Анда утыра 10 кеше, 20 акыллы кешеләр, э, акыл ияләре. Алар сез сөйләгәнне хөрмәт белән тыңлыйлар, игътибар белән тыңлыйлар. Мәсәлән, бик шундый ни, ә инде алыгыз, э, сез инде 200, 300, 500 кеше, сез анда инде акыллы сүз әйтмәсәгез дә, сезне тыңлап тора, чөнки менә бу дураклана икән дип кызыксынып карап торалар. Шуның шикелле ул интернетта да хатта мин әйтәм, әнә Болай кер син, ике-өч кеше тыңлап тора син, нәрсә сөйли икән акыллы дип бу. Ә сез, мәсәлән, кереп үзегезне ямьсез тота башласагыз, бөтен базар сезне күрә, менә шул әйтәләр, шул телендә, интернет телендә, просмотр ди. Кайсы вакытта әллә нинди ямьсезлекне куялар да шул теге кеше теге нәрсә дип әйтелә, чүп-чар ул теге э, мәгълүмат ягыннан нитсәк, бәя бирсәк, чүп-чар бу. Информационный мусор. Ә күбесе шул алданып, шуны менә карыйм дип. Ә элек безнең, мәсәлән, ничек ул менә син э, ризык ашарга утыр, мәсәлән, аның файдасы юк, ә тәмле дип э, башта тотын да, мәсәлән, теге пирожный аша, я тагы бер нәрсә аша, я конфет аша, я нәрсә. Ә ул бит сәламәтлек өчен файдасы юк. Шуның кебек менә кеше дә ул башта, мәсәлән, минемчә, ризыкланганда, тукланганда ул иң беренче файдалы нәрсә ашарга кирәк. Анда теге белки, жиры, углеводы, Мәсәлән, шул кебек ул файдалы, кайда витамин бар, шул кебек ул менә э, кеше дә өйрәнсә, ул теге кызыксынса, э, шул файдалы мәгълүмат белән, ул инде тормышта файдасы була аның. Ә әгәр дә ул шундый имеш-мимеш әллә нәрсәне карап, шул нитеп кызыксынып утырса, ул инде тормышта нинди файда була анарга? Ул әле ничектер. Инде мин э, дәлиллисем килә кайсы вакытта. Э, күп анда. Элек, мәсәлән, газетләрдә язганнар е, бер сабый әнисе белән торган, әтисе булмаган, ул әнисенә авырлык килгәч, чирли башлаган яман. Бу малай Анарга ничектер ярдәм кылган сабый малае, чөнки ул элек телевизордан карап торган, менә ничек ярдәм итергә. Шундый нинди анда бер нәрсә булган, бер бераз инде авыр мизгел булган инде шул. Инде мин аны искә дә төшерә алмыйм инде. Төшерә алмыйм инде. Менә шуны әйтәсе килә. Ул э, кешенең Мие, мәсәлән, анарга эш кирәк. Мин вакытында Одессадагы Одессадагы хәзер инде кызганычка каршы вафат инде ул. Абыемнан сораган идем, әйтәм, ник менә безнең мәктәптә шул хәтле безгә белем бирделәр, көчләп-көчләп. Ник безгә университетта шул хәтле белем бирделәр, ул бит башта калмады, дим, әйтәм. Менә берсе керә белем, икенче чыгып китә. Менә шулай дигән, ул әйтә, авыл ди, ди, кешенең миен өйрәтергә тиеш ди, тренировка үзенә калса ди, мәсәлән. Теге башны эшләтергә кирәк ди. Башны эшләтергә. Шуңа күрә без менә татар халкында алыгыз менә, алар бит юкка чыкмаган, югалмаган, мәсәлән, революциядән соң бик күп татар, алар инде беренче иң байлар, мәсәлән, аларның шартлары булган, балаларын укытканнар. Шуңа күрә э, революциядән соң аларны кыса башлаганнар, байлар дип, шуңа күрә чит илгә качканнар. Хатта вакытында Рифат Таби дигән ул профессор минем визитный карточка биреп киткән и Нью-Йорк технологический институтта имеш укып эшләп ята. Ул визитный карточканы бирде. Надир Дәүләт дигән Төркиядә профессор, мәсәлән, ул хәр әле исән диләр әле. Әйе. Тагы кемнәр? Әле хатта ике безнең Садри Максуди белән тагы кем әле онытып торам менә. Икәве алар Менә ашыкканда аларны хатта без нидә Стамбул шәһәрендә булган чакта зиратка барган идек, аларны таптык, берсендә хатта ни әле Идел-Урал язган китапны. Шул, берсе Сорбоннада укыткан, икәве дә профессор булган Сорбоннада. Ә икәве дә, мәсәлән, алар Мустафа Кемаль Ататюркның ярдәмчесе булган хатта. Анда яңа гына интернетта мин караган идем, әле элек белдем инде алар шул теге Мустафа Кемаль Пашаның ярдәмчесе булган теге президент булган чакта. Ә кичәме тик укып чыктым, алар хатта бәхәсләшеп торганнар аның белән. Бәхәсләшеп, кызып, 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 шуна ди, берсе бик яман бәхәсләшкәч, әллә Мәкъсүди, ә нәрсә, аны шул эшеннән алган ди. Вот. Ә шунда да аларны хөрмәт иткәннәр, алар белеп торалар, нинди акыллы кешеләр килеп Төркиядә. Ә Советлар илендә, мәсәлән, алар капиталист, алар байлар, нәрсә дип, тик кырганнар вакытында әле нәрсә дип профессорский или нәрсә дип пароход дип атаганнар инде аларны. Пароходка утыртып, аларны хатта даже не даже дип әйтәм әле. Батырып та җибәргәннәр хатта. Ничек дип атаганнар әле? Менә машина килде, күрдегезме? Әйдәп килә. Шуңа күрә машинаны абайларга кирәк әле монда. Сөйләргә кайгы юк әле. Вот, җәмәгать. Э, вакытында әни мәрхүм рөхсәт булсын, ул аны әтисе ишан булган, укымышлы кеше, алар 16 бала. Шул миңа хатта тәрәзәгә күрсәтеп, мин балачакта анда күршеләргә кунаклары килсә, ул менә аксөяк, аксөяк, барам, балам кара, аксөяк ди. Ул теге укымышлы, белемле э, күршеләргә кунак килгән, шулар миңа күрсәтәдер менә. Сокланып, сокланып. Аксөяк, аксөяк. Шунысы әйтәдер, балам, укы, кеше бул. Балам, укы, кеше бул. Мин күзем йомылса, берәүгә дә кирәкмисең. Укы, балам, укы. Күрдегезме менә? Ана яманны э, беркайчан да тәкъдим итми кешегә. Ана ул һәр чакта да тик һәр чакта да ана ул яхшыны тели баласына. Шуңа күрә әгәр дә кемгәдер ул таләп итсә, хәзер ул бер нәрсә ди, э, менә мин бала чакта, мәсәлән, тырышадыр идем, э, ничектер укырга, исемдә. Мәктәптән кайтам, анда икенче смена укыйдыр идек, икенче яртыдамы, икедәме башладыр укый, укый. Инде алтыдамы бетәдер, кайтадыр идем. Анда малайлар урамда уйнап йөриләр. Ә мин уйныйсы килә, әмма мин беләм инде иртәгә төшкә хәтле вакыт бар әзерләнергә. Ә юк, анда әти-әни эш кушсалар, инде вакыт булмый. Шуңа күрә мин инде тырышадыр идем кич белән э, теге математикадан задач нәрсә дигән чишеп бетерергә шунда тырышадыр идем хатта. Менә шулай булды ул. Ә соңыннан укырга уңайрак булды, чөнки анда шәһәрдә бит белемне күбрәк бирәләр. Анда э, сәләтлерәк укытучылар калалар анда шәһәрдә. Ә авылда инде кайсы вакытта инде менә җибәрәләр вакытында бер-ике ел эшләп китсен дип шундыйларны. Шул укыган кеше ул беркайчан да югалмый. Татар халкында электән шундый, шуңа күрә аны белеп, һәр чакта нитеп торганнар халыкта. Белем, белем кирәк, белем кирәк. Ул, мәсәлән, минем бер таныш гел әйтә, ни байлык бер айлык, белем мәңгегә ди. Җәмәгать ул әйе, бигрәк шул теге хәзер инде белемсез, әнә теге Заводларны алыгыз, мәсәлән, шул КАМАЗны алыгыз. Анда алалар ди төрлечә гади эштә эшләгән 30 меңме, 40 меңме, мәсәлән. Анда бар ЧПУ дигән, мәсәлән, числовой программа управления, шуның белән кем булып эшли ала, белмим, наладчикмы ЧПУ. Алар хатта ди 150 мең, 200 меңгә хәтле килә ди аена ди. Менә күрдегезме, белем, белем аркасында кеше акча таба. Ә белем булмаган кеше, ул инде нәрсә, менә вакытында теге кайсы кызлар ярата, ярата кайсы кызлар шаяртып, уйнап, күңел ачып, биеп, вакыт уздырырга яратар алар. Әмма соңыннан инде алар бара-бара менә матурлыкны төшерик әле. О, чәчәкләр. Менә шул чәчәкләрдә тәмамлыйбыз инде. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Исән сау торыгыз.